Үскәндә үскән идек бакча таллары кебек, үсеп җиткәч таралыштык кош балалары кебек. Җырлашыйк әле дуслар, барыбыз бергә чакта, озакламый таралыр. Көрәшен чибәре 2026 минем өчен бик зур дәрәҗә. Күңелемдә көрәшен гореф-гадәтләре өчен шатлык һәм горурлык. Дөресен генә әйткәндә, әлегә кадәр ышанып бетмим. Мин бу конкурста 2 тапкыр катнаштым. 2025 елда 2нче урын минем өчен бик зур дәрәҗәле булды. 2026 елда җиңәрмен дип уйламаган идем, ләкин бар көчемне биреп әзерләндем. Бу минем өчен әлбәттә бик зур дәрәҗә һәм җаваплылык хисе. Җиңү минем өчен таш һәм комплиментлар гына түгел, ул безнең традицияләрнең никадәр бай һәм матур булуын күрсәтү мөмкинлеге. Минемчә, бу конкурста барлык көрәшен кызы үзләрен сынап карарга тиеш. Шуңа күрә курыкмагыз, барыгыз, үзегезне сынап карагыз. Барысы да әйбәт булачак. Питрауда кыз сайлыйлар, Покрауда туй итәләр дигән сынамыш юкка гына түгел. Менә миңа да Питрауда минем егетем Дмитрий Баранов кияүгә чыгарга тәкъдим ясады.